Хәзерге вакытта кеше бик каты авырый. Шулай бит, бөтен халык авырый җәмәгать. Шуңа күрә мин инде шушы максаттан чыгып инде буларны электән ухыяландырган идем. Шушыларга да тотындым. Кешегә ярдәм итеп булмасмы? Кешегә авыртуын бетереп булмасмы дип, менә шундый миссиягә да бирелеп киттем, Аллага шөкер. Һәм менә шуңа күрә инде үләннәрне җыям. Менә мәсәлән, бу мәтрүшка, зәңгәр мәтрүшка безнең, зәңгәр мәтрүшка. Салкын тигәннән Харьков ише дип атала инде ул менә шуның өчен кулланабыз менә. Монсы инде ракка каршы кулланабыз. Төп основной менә ике атна моның белән дәваланырга кирәк. Бу башлангыч стадияларда инде бу, конечно. Шуннан безнең менә монсы кышыткан, монсы гади кышыткан. Менә гади кышыткан. Май кышытканы дип атала. Моның инде бу бик файдалы. Май айында дип әйтик инде, то есть май айында гына түгел, яшь бала менә ниләргә, шибиләргә, бәтиләргә, һәммәсенә, сарыкларга һәммәсенә файдалы әйбер булып тора инде. Монсы збирабой, сары мәтрүшкә. Бу да шушы авырларга, салкын тигән авырларга кулланыла инде. Менә шул төнләре кулланыла, аннан шәйгә салынып эшлә инде бу. Шуның өчен кулланыла инде. Монсы сары мәтрүшкә, монсы минем зәңгәр мәтрүшкә, монсы менә ромашка тагын булырга тиеш менә ромашка. Менә обычно аның шушы җирләр җыярга кирәк, менә ромашка чәчәген җыярга кирәк инде. Ай, ромашка түгел, ялгыш әйтәм, тысячелистник, 1000 яфрак бу, 1000 яфрак җәмәгать. 1000 яфрак инде ул безнең менә суелган, бәрелгән җирләрне рәтләү өчен кирәк. Менә алар өчен кулланыла инде. Вот. Ә менә монсы ромашка лекарственная, дава ромашкасы дип атала. Монсы инде безнең кулланыла чайкау өчен, авызларны чайкау өчен, менә салкын тигән вакытта, башка төрле авырулар вакытында ашказан трактын чайкап җибәрү өчен кулланыла җәмәгать. Вот менә монсы шулай булды инде. Ә монсы безнең сукыр кышыткан. Бу инде тынычландыру чарасы буларак кулланыла. Әгәр дә син стресска бик каты биреләсәң икән, шушыны ишеп кую бик файдалы. Менә бик файдалы инде моның нәрсән. Вот. Бу инде сразу тынычландыра, кешенең инде теге стрессын снимать дип әйтәсем килә инде минем. Менә кара әрем җәмәгать, менә кара әрем. Мин моны специально җыйдым. Казанда бер кеше миңа бергә эшләгән вакытта инде әйтте инде, Хәнәфи, пожалуйста, шундый кара әрем җыеп җибәрә алмассыңмы? Бу простатага каршы, менә простата авыруына каршы куллана, бик файдалы үсемлек булып тора инде. Менә халык азаплана бит инде, өлкән яшьтәгеләр. Шуннан менә монсы инде мәче чыршысы, бу инде почкаларга, бавырга, бавыр куыгына таш уртырган вакытта бик каты кулланыла. Чөнки менә моның белән мин үзем дә дәваландым, менә мәсәлән кулландым яны. Һәм Аллага шөкер шушының хәтле мин шушы ташлардан арынып торам әлегә. Аллага мактанып әйтмим инде, менә шундый нәрсә инде. Шуннан менә монысын тагын әйтки 1000 яфрак инде, 1000 яфрак. Моны кулланып була инде. Тагын башка нәрсәләргә дә кулланып була. Аннан соң без менә шәйгә салабыз, монда алып килмәгәнмен инде. Шәйгә салабыз без, юка яфрагы, юка чәчәге. Ул обязательно салына, салкын тигәнне булдырмау өчен куллана торган үсемлек булып тора инде. Менә монда подорожник большой. Менә подорожник большой дип атала. Менә бу да инде безнең кулланыла шушы җәрәхәтләрне бетерү өчен. Аның суы да файдалы, яфрагы да файдалы. Шушыларны без куллана алабыз җәрәхәтләрне бетерү өчен инде. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.